bu күзләр, өмет тулы күзләр, җавап көткән, үгет көткән күзләр. Ни кадәрле халәт мең төс сездә. Сез бакканда артык хәтта сүздә. Ах, бу күзләр, шомлы зәһәр күзләр, галәм сыйган соры зәңгәр күзләр. Минем кебек бер катлырак затлар карамыйча сезгә ничек түзәр. Ах, бу күзләр, хәйлә, ялган күзләр. Югалсаң да әллә каян күзләр, җанны сатып үзәгеңне өзәр, йөрәккә ук булып баккан күзләр. Ах, бу күзләр, сөю тулы күзләр. Сөю тулы күзләр шундый гүзәл, мең җаваплы, мең сораулы күзләр. Алар берәү икәү түгел, йөзәр. Ах, бу күзләр, эшкә баткан күзләр, хәсрәт белән күккә баткан күзләр, тоныкланган, нуры сүнгән күзләр, онытмаган, күпне күргән күзләр. Ах, бу күзләр, уйнак, шаян күзләр, алар әллә кемне бизәр. Ах, бу күзләр, күңел белән туя белүчеләр, хәлләремне сезгә карап сизәр. Дөньяга килеп, тәүге авазын салган савы күзләренә баксаң, яктылыктан күз чагыла. Саф, эшкерсез савы күзләренә дөньяның бар матурлыгы сыйган. Үсә-үсә күзнең төсе дә, чагылышы да үзгәрәк. Күңелдә беренче туган сорау да, тәүге борчулар да, тәүге кайгылар да шушы елтыр сәйләннәрдә чагылыш таба. Куя керфекләр арасына яшеренгән күзләр тәүге сөю чаткыларыннан йолдыз булып кабына. Күңелдәге ярсу хисләр күз төпкелләреннән дөньяга якты йолдыз булып бага. Сихри яктылык үзенә дәшә, чакыра, ялвара, өмет нуры чәчә. Аналарның күз карашын башка караш белән чагыштыру да мөмкин түгел. Сабыен баккан ананың карашы тулы наз. Ягымлылык, нәзакәтлелек, сөю тулы җылы караштан сабый күңеле генә түгел, бөтен дөнья җылынгандай була. Гөлләр шаулап чәчәк ата, чишмәләр челтерәп ага башлый. Ана җырына бөтен дөнья кушыла. Инде балалар үсеп буйга җиткәч, ананың карашы үзгәрә. Сабырлык бөркелеп торган төпсез күлдә акыл, түземлелек, борчылу белән бергә шатлык һәм бәхет нурлары кыена. Инде дөнья гызып, тормыш дәрьясын кичкән күзләрдә моңсулык та чагыла башлый. Күзләргә олыгаю төсе керә. Җитди карашлы, төсе уңа башлаган күзләрдә җан бәгыргә тиеп, үзәкләрне үзердәй тирән сагыш, моң ята. Күпме караса да, якты дөньяның матурлыгын күреп туялмаган, мәңгелеккә күчәр мизгелләрнең якынлашканын сиземләгән кешенең сүзсез күзләрендә упкынга тиң бушлык, битарафлык күреп тетренгәнем бар. Әтиемнең соңгы сулышын алыр алдыннан күз нурлары эреп бетеп, күк йөзедәй чистарган, керфекләрен тибрәтеп хушлашучы карашы мәңге онытылмаслык булып хәтеремә уелып калды. Күз дөньяны танып күреп белер өчен, Ходай тарафыннан бирелгән күңелебезнең төрле халәтен чагылдыручы көзгедә. Шул көзгегә караган сайын, йөрәкләргә яшәү дәрте өстәүче йолдыз яңгырларын, мәңгелек җыр булып яңгыраган назларның чагылышын гына тоясы иде.
күзләр, шымыр төсле күзләр, моңа суланып, ниләр уйлыйсыз? Сезне күрсәм, таба алмыйм сүзләр, күңелкәем һаман тынысыз. Sizini görsem taба алмыйм сүзләр, күңелкәем һаман тынысыз. Уйчан күзләр, диңгез сыман күзләр, ялтын белән нигә уйныйсыз? Сулар сибсәң тере ялтын сүнәр, саярулар бүген урынсыз. Çiçekler jıydım saylap kına, çiçeklerinin jıydım alsın. Şu çiçekler silep girirsin yüreğimin suyu yolkının. Çiçekler silep girirsin yüreğimin suyu yolkının. Yüreğimin suyu yolkının. Әби бабаларыбыз юкка гына күзләр күңел көзгесе дип санамаган. Йолдыз багучылар да алар белән килешә. Күзләр төсенә карап, кешенең холкын һәм язмышын белергә, аларга нинди күк җисеменең йогынты ясавын ачыкларга мөмкин дип саный. Галимнәр бик борынгы заманнарда бар кешеләрнең дә күзләре коңгырт кара булган дип саный. Аннары безнең җир койрык йолдыз белән бәрелешкәч, җир йөзендәге һава торышы, аның белән бергә кешеләрнең күзләренең төсе дә үзгәргән. Дөньяга зәңгәр яисә соры күзле кешеләр туган. Күрәзәчеләр фикеренчә, коңгырт кара күзле кешеләр башкалар көченә мохтаҗ. Зәңгәр күзлеләр үзләренең көчен башкаларга бирергә сәләтле. Яшел күзлеләр исә көчне кайбер очракта бүтәннәрдән сорырга, кайчакта үзләре үк көч чыганагына әйләнергә мөмкин. Коңгырт кара күзлеләр. Сез сөйкемле, тиз арада башкалар күңелен яулый алуыгыз белән максатыгызга ирешәсез. Ул сезнең көчле ягыгыз. Соры күзлеләр кебек сез дә уйлап табуларга оста кеше. Әмма сез дөньяны чит кеше куллары белән үзгәртүне хуп күрәсез. Күп вакыт серле булып каласыз, яшерен эш итәсез. Ниндидер батырлыклар кылырга ашыкмыйсыз. Сабыр була беләсез. Кемнең кем булуын яхшы айырасыз. Сезгә комачауларга мөмкин булган бердән-бер сыйфат үз кешеңә тулысынча ышанмау, шикләнү. Коңгырт кара һәм кара күзлеләр бар мәсьәләне дә үзләре хәл итәргә тырыша. Алар үз-үзләрен генә ярата. Яш кына көнчел булалар. Үгет насихат бирүгә түзә алмыйлар. Өстен ягыгыз башкалар күңелен яулау булганлыктан, беренче нәүбәттә килеш килбәтегезгә игътибарлы булыгыз.
заманча киенергә тырышыгыз. Соры һәм зәңгәр күзлеләр сезгә үз көчләрен бирергә тырышачак. Аны кабул итү-итмәү сезнең эш. Хәлелегезне аның сезгә булган мөнәсәбәтеннән чыгып сайлагыз. Сезнең өчен таулар күчерергә дә әзер булса, бик әйбәт. Көндәлек тормышта аңа һәр эшнең дә башында торырга һәм һәр көнне сезнең өчен батырлыклар кылырга мөмкинлек бирегез. Йолдызнамәдән күренгәнчә, сезгә Кояш һәм Марс йогынты ясый. Сез сөйгәнегез өчен күп нәрсә эшләргә әзер, хылкыгыз да, ихтыяр көчегез дә нык. Яшел күзләр. Күзләрегез катнаш төстә. Зәңгәр һәм сары төсләрне кушу нәтиҗәсендә барлыкка килгән. Булганлыктан, сез көчегезне башкаларга бирә дә, ала да аласыз. Авырлыкларга бирешмисез. Һәр нәрсәдә алтын урталык табарга тырышасыз. Тормышыгызның төп максаты эчке каршылыкларны җиңеп, үзең белән килешеп яшәү. Сезгә үзегез белән горурланырга һәм үзегезне ничек бар, шулай кабул итәргә өйрәнергә кирәк. Максатыгызга тизрәк ирешү өчен яшел күзле кешеләргә дуслары һәм фикердәшләре белән ешрак аралашу мөһим. Якыннар белән аңлашып яшәү сезнең өчен бәхет. Сез үзегезгә һәм башкаларга бик таләпчән, әмма әгәр кеше сезгә ошый икән, соңгы тамчы каныгызга кадәр аны якларга әзер. Хәер, әгәр ул өметегезне акламаса, мөнәсәбәтләрегез бозылыр, сез аны кичерә алмассыз. Сезнең өчен иң яхшы тормыш юлдашы шундый ук күзле кеше. Йолдызнамә күзлегеннән караганда, яшел төс Чулпан һәм Нептун көчләре кушылмасы. Шуңа да дәртегез ташып тора. Гаиләдә сез тугрылыклы, сөйгәнегез өчен барысында эшләргә әзер. Яшел күзле кешеләр яхшы әңгәмәдәш. Алар тыңлый, башкалар фикерен кабул итә белә. Алар дуслыкның кадерен белә һәм дусларына ярдәм кулы сузарга һәр вакыт әзер булалар. Соргылт көрән күзләр. Сез кешеләр белән уртак тел таба беләсез һәм максатка ирешү өчен моннан бик оста файдаланасыз. Хәер, сезнең тормыш маҗараларга бай. Тиз гашык буласыз, тиз сүреләсез. Соргылт көрән күзле кешеләргә җитди мөнәсәбәтләр кору авыр. Ул аларның холыклары гаять авыр, каршылыклы булу белән бәйле. Әлеге кешеләр соры күзлеләр белән уртак телне яхшырак таба. Тормыш юлдашыгыз итеп, күзләренең төсе сезнеке кебек булган кешене сайлый аласыз. Сезгә көчне ай, Кояш һәм Марс бирә. Кыюлык, һәр нәрсәне йөрәккә якын алу, борчылу, тынгысызлык кебек сыйфатлар нәкъ менә шул күк җисемнәр тәэсирендә барлыкка килә. Сез бик дәртле һәм сөйгәнегез өчен барысында эшләргә әзер. Соргылт яшел күзләр. Күзләрегездә яшел төсмердә булганлыктан, сез көч бирүче дә, алучы да булырга мөмкинсез. Сезгә табигать тарафыннан уйлап табу, булдыру, иҗат итү сәләте бирелгән. Кызганыч, әмма күп фикерләрегез чынга ашмый кала. Ниятегезне тормышка ашыру өчен сезгә кыюлык һәм үҗәтлек җитешми. Мәхәббәттә сез көчле хисигезгә җавап бирерлек кеше эзлисез. Сөйгәнегез тарафыннан әз генә салкынлык сизгәндә дә, һич шикләнүсез аның белән араны өзәчәксез. Сезнең өчен иң яхшы тормыш юлдашы яшькелт көрән күзле кеше. Йолдызлар сездә ай, Чулпан һәм Меркурий көче бар ди. Димәк, сез акыллы һәм эшчән кеше. Һәр сүзне йөрәгегезгә якын аласыз, үпкәләрне авыр кичерәсез.
ялгыз калырга яратасыз. Яшькелт көрән күзләр. Сез әйләнә тирәдәгеләр белән идара итү өчен яратылган. Әмма моны башкаларга басым ясамыйча, йомшак кына эшли аласыз. Сезнең максат кешегә нәкъ менә шулай эшләргә кирәклеген аңлату. Шуннан чыгып әйтергә кирәк. Сез яхшы әңгәмәдәш, арадашчы. Берәү үпкәләтсә, сез аңардан һич кызганусыз үч алырга сәләтле. Хәер, үчле булып узак йөри алмыйсыз. Хокугызның фәлсәфәчеләрчә хас сыйфаты үчнең күңелне кимерүен аңларга мөмкинлек бирә һәм сез кабат күңел тынычлыгы табасыз. Сезгә соргылт яшел күзле кешеләр белән мөнәсәбәтләр кору җиңелрәк бирелә. Йолдыз багучылар сезгә Сатурн, Марс, Шулпан йогынтысы ясый дип ышандыра. Әлегә күк җисемнәр сезгә көчле ихтыяр көче, кыюлык бирә. Хокугызның тискәре яклары үз сүзлелек, идарәгә омтылу. Кайчакта мондый кешеләр күңел төшенкелегенә бирелә. Шулай да гадәттә алар тыныч була, акыл белән эш итә белә. Зәңгәр сора күзләр. Сез кешегезне һәр вакыт башкаларга бирәсез. Язмыш иркәләр дип көтмәгез. Тормышта сез бар нәрсәгә дә үз кешегез белән генә ирешә аласыз. Күп нәрсә сезгә авырлык белән бирелер. Әмма ул әле һич тә сез бирешергә тиеш дигән сүз түгел. Аның каравы, табигать сезгә сәләт, дөньяны үзгәртер өчен көч биргән. Сез уйлап табучы, иҗат итүче. Әйләнә тирәдәгеләр сезне әйдәман буларак кабул итә һәм алар гамәлләрегезне хупларга әзер. Сез нәрсә эшләргә кирәклеген һәр вакыт яхшы беләсез. Сезнең өчен иң яхшы тормыш юлдашы кыңгырт күзле кешеләр. Чөнки ул сездән көч алып яшәячәк. Йолдызнама буенча соры һәм зәңгәр күзлеләр Кояш, Шулпан һәм Сатурн йогынтысында. Әлеге күк җисемнәр аларга зирәк акыл, гадәттән тыш күп гайрәт, сөйкемлелек, ягымлылык бүләк итә. Алар аралашучан, кешеләр белән тиз арада таныша, тиз гашыйк булалар. Әмма мәхәббәт хисе ничек тиз кабынып китсә, шулай тиз сүрелә дә. Үз сүзле, тиз кызып китүчәннәр кәефләре көнгә берничә тапкыр үзгәрә. Гел зәңгәр күз. Гел зәңгәр күз иде. Балачактан миндә зәңгәр моң, зәңгәр булып төсмерләнә иде. Кишен яңгыраган һәр гармон. Гөлләр исе миңа зәңгәр иде. Зәңгәр иде тамчы чыңада, күк гөмбәзе зәңгәр кыңгырау иде. Ә мин аның теле чынында. Кайда гына барып бәрелсәм дә зәңгәр булып күктән моң яуды. Зәңгәрләтте бөтен нәрсәне ул, зәңгәрләтте бөтен дөньяны. Зәңгәрләнде язгы, көзге җилләр, зәңгәрләнде ахлар, күз яшы. Әллә инде һәрбер зәңгәр күздә, зәңгәр шатка булып мин яшим. Яшьлек сыман ярсу хисләр ярак, вагаларда еллар, вагалар. Еллар сәйләнендә, гөлләр бәйләнендә, шиңни торган яшьлек җыры бар. Үткәннәрдә калган сүнмәс өчен
янган, Кыялыкларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Тойгыларым аша, жылы хисләр таша, әйтелмәгән әйтер сүзем бар. Олы мәхәббәтем сафлык белән бөтен, җырларымда яши тәүге яр. Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, Кыялыкларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Үткәннәрдә калган, сүнмәс өчен янган, Кыялыкларыма табынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Зәңгәр күлмәк кигән, зәңгәр гөлләр сөйгән, зәңгәр күзле кызны сагынам. Зәңгәр күзле кызны сагынам. Зәңгәр күзле кызны сагынам. Күзләреңә тутырып карар идем. Бар булмышым димен чагылыр, кирфекләргә кунаклаган хисләр канатланып сиңа кагылыр. Күзләреңә йотылып карыйм микән? Күзләр әлифбасы танышмы? Танып укырсыңмы карашымнан елмаюга баткан сагышны? Күзләреңә карар идем, куркам. Кара бушлыкларга юлыксам, күпме карасам да, кабат-кабат табалмамын сине ишенлыктан. Күзләр күзләрне аңлый. Сөйләшкәндә без әңгәмәдәшебезнең күзеннән сүз белән әйтелмәгән фикерләрен, хисләрен тәгаенлибез. Чын мәгънәсендә күзләр кешенең асылы. Хәер, күңел җан күзгесе генә түгел, акыл күзгесе дә ул күзләр. Кеше күзенең төсе, рәвеше, зурлыгы, аның рухы, сәләте, зирәклек дәрәҗәсе турында да күп мәгълүмат бирә. Астрономиядә билгеле булганча, Кояш кешенең рухи халәтен, иҗади мөмкинлеген күрсәтүче билге. Ә ай җан, күңел аһәңе, хис кичерешләре. Күзләр исә буларның чагылышы. Нәкъ менә күзгә карап, кешедә әлеге сыйфатларның кайсы өстенлек алуын ачыклап була. Шулай итеп, уң күз кояш, сол күз ай.
Гадәттә ирләрнең уң күзе солыннан зоррак була, хатын-кызларның киресенчә. Әгәр күзләр икесе дә тәңгәл икән, демәк аларның иясе камил, иҗат көчен дөрес файдалана белүче шәхес. Күз читләре түбәнгә карап торса, бу кеше үз көчен юкка барга сарыф итми. Анда саранлык, оялчанлык, тотнаклылык, эшчәнлек сыйфатлары булуы ихтимал. Әгәр инде күз читләре киресенчә өс катаба күтәрелеп турса, әлге кеше хыяллый, физик эш аңа охшамый. Кыю, тәвәккәл, дуамал. Күз алмасы түм түгәрәк булып, менә мин дип ташланып турса, ачык күңелле кешегә ишарәли. Зур күзләр, кыю, яхшы күңелле, башкалар арасында өстенлек алырга омтылучы холыкны билгели. Андыйлар яш кына җитәкче була. Зур күзләр гадәттә үзләренә тарта, ләкин яш кына соңыннан күңелне кайтара. Кечкенә һәм артык бәрелеп тормаган күзләр яшерен холыкны аңлата. Хатын-кызларда кечкенә күзләр чисталык, тугрылык, горурлык, кайбер очракларда көнчелек билгесе. Төпле, акыллы кешеләрнең күзләре артык түгәрәк тә, зур да түгел. Бурынгыдан ук белгечләр кысык, үткен күзле, җентекләп караучан кешеләрне рәхимсез, көнче дип сыйфатлаганнар. Кысык күзләргә акыл, алдан күрүчәнлек, хәйләкәрлек хас. Күзнең төсе дә кеше холкына йогынты ясый. Мәсәлән, кара һәм яшькелт кыңгыр төс эшке көч билгесе. Караңгылыкка тизрәк яраклашучан. Мондай күзләр кыюлар һәм дуамаллыкка сәләтле. Төсләргә аеруча сизгер. Ачык кыңгырт кара күзләр оялчанлыкка ишарәли. Яшел төс хатын-кыз төсе, мәхәббәт, йомшаклык билгесе. Шат күңелле, тугры иратлар яшькелт сыра күзле булалар. Ачык зәңгәр күзләр уртача хиссият, киң күңеллек, тугрылык. Чәчләр аксыл булса, бигрәк тә шундый сыйфатлар бирә. Сыры күзләр бәйсезлек, игелеклелек, кеше хәленә керә белү. Ялтырап торган кыңгырт кара күзләр зур ихтыяр көче, энергия, эшлеклелек. Кара шар сыман күзле, куе кашлы ирләр көнчел, үчле, ирешә алмаслык биеклеккә омтылучан булырга мөмкин. Караңгы төстәге хәрәкәтчән күзләр ялганга һәм намуссызларга хас. Сыры, кысык, төссез күзләрдән сакланыгыз. Иң камил күзләр бераз кысык, озынча яки зур түгәрәк. Рәвеше, урнашуы да физиологик яктан дөрес. Аларның табигый ялтыравы һәр вакыт эчке матурлык, эчке энергияны чагылдыра. Кара күзгәйләрен йөрәккә дава минем. Кара күзеңә карасам, дөньяларым ямьләнә. Яшер суларым тәмләнә, төнем көнгә әйләнә.
Күзләр, күзләр, шиксез дарья битсез. Зәңгәр күлнең серле дулкыны, бершә сездә диңгез тирәнлеге, бершә сездә утның ашкыны. Күзләр, күзләр, күңелем көзгесез. Бершә нурлы, бершә моң тулы. Лейсән яңгыр юа сезне кайшак, я гәлсәрдәй тамчы хис булып. Күзләр, күзләр, калбым нуры битсез, сез ниндисез, мин дә шундыймын. Җиһан нуры балкыта бит сезне, маягы сез гомер юламның. Матур күзләр Ходай биргән бүләк. Аларны гомер буе матур килеш сакларга да мөмкин. Шулай ук яшь чагында ук бозарга да була. Күзләре дөньяга арып баккан, битараф булган хатын-кызлар үз яшьләреннән байтакка карт булып күренәләр. Яктылык начар булган урында көннәр буе күз нурларын түгеп эшләгән кеше көннәрдән бер көнне күзенең начар күрүен тоя башлый. Шулай ук артык нык яктылык та күзләрне боза. Чагу кояш яктысында кара күзлек кию зарур. Даими рәвештә күзләрен тәрбияләп торган кешенең күрү сәләте бер кайчан да түбәнәйми. Игътибар иткәнегез бармы икән? Без көн сайын күзләребезне булдыра алганчы ваемсыз рәвештә киеренкелеккә дучар итеп интектерәбез. Эшкә барганда яисә кайтканда трамвай, троллейбусларда, автобусларда гәзит яисә китап укып, күзләребезне җәфалыйбыз. Һәр сикәлтәдә кулларыбыз калтыранып куя. Ә без һаман да карышабыз. Тукталып калган юлны, сүзне эзлибез. Ә бит күзләребез 8 сәгатьлек эш көненнән соң ял сорый. Алар ялга мохтаҗ. Әнә шулай шиктән тыш күзләрне җәфалау үз нәтиҗәләрен озак көттерми. Күзнең табигый ялтырап тору халәте юкка чыга. Күз тирәли кызыл түгәрәкләр барлыкка килә, ә күз төбендәге тире сәленеп төшә. Күзләр өчен нәкъ менә шулар хәвефле дә инде. Күзләрне тәрбияләү турында берничә киңәшне сезгә дә өйрәтмәкчебез. Нәрсәдер язып утырган яисә бәйләм бәйләгән чагыгызда яктылык әйбәт булырга тиеш. Күзләрегез арып, алҗып киткән чакларда берничә минут кына ял итеп алсагыз да, күрү сәләтегез күпкә яхшырыр. Шул арада фикер туплау сәләте әйбәтләнер. Нинди генә ашыгыч эш булмасын, 1 сәгатькә бер тапкыр 1-2 минутка тукталып, күзләрегезне ял иттереп яисә уйланып, ерактагы бер ноктага карап тору да файдалы. Күзләр өчен ваннаны ничек ясарга? Битегезне суга төшергәч, күзләрегезне ачыгыз. Әнә шул вакытта күз алмаларыгыз юылыр. Берничә секунд шулай тотсагыз, күзләрегез ачык күрә башлар һәм чистарыр. Тешләрегезне көндә чистарткан кебек, күз алмаларыгызны да көндә шулай юыгыз. Күзләрегез арып кызарып китсә, бор кислотасы, аш тузы яисә ромашка төнетмәсе белән йодыру әйбәт нәтиҗә бирер. Күзләрне сихәтләндерүче компресслар. Бер генә тапкыр пешерелә торган кәгазь чәй пакетчикларын файдалангач, ыргытырга ашыкмагыз. Суына төшкәч, урынга ятыгыз да күзләрегезне чәй пакетчыгы белән каплагыз. Шуның белән аларга зур ярдәм күрсәтерсез. Аннары күз тирәсендәге тирегезгә дә файдасы зур булыр. Тирегез яшәреп, сафланып калыр. Ромашка һәм бөтнек төнетмәсен файдаланып, шундый ук нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин. Гомумән, күзне юдырырга яраган нәрсәләр компресска да ярый. Берничә минут тын гына ятып яисә утырып торсагыз, нерв системагыз тынычланып калыр. Бу күз кабагы тартышкан кеше өчен аеруча файдалы. Димәк, күз кырыйларына җыерчыклар чыгу куркынышы да янамаячак.
күз кабакларыгыз җилсенгәндә һәм күзгә шүп кергәндә бер кайчанда үз билдегегез белән дәваланмагыз. Кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итегез. Күзләрегез кызарганда чагу кояш нурлары астында йөрмәгез. Көненә берничә тапкыр компресс куеп, күбрәк йокларга тырышыгыз. Мотоциклда, моторлы көймәдә яисә ачык автомобильдә йөргәндә саклагыч күзлекләр кию мотлак. Болай эшләмәгәндә күзгә шүп керү куркынычы бар. Һава агымы конъюнктиваны җилсендереп, ялкынсыну барлыкка килү ихтимал. Бик тә дәртле кешеләр аеруча нык дулкынланган чакларында бильярд шортларын тәгәрәткән кебек күзләрен әйләндерергә яраталар. Тамашачыларын көлдерергә теләгән комиклар да шулай. Бу исә күзләрне яшь һәм тере килеш саклауның иң әйбәт ысулы. Ул күз сеңерләрен һәм күрү нервларын ныгыта. Кәефегез начар булганда, яисә бик йокыгыз килгәндә сезгә шул күнегүләрне ясарга киңәш итәбез. Үз-үзегезгә солга кара, уңга кара, туры кара дип боерык бирегез һәм шуны үтәгез. Аннары күз алмагызны төрлечә әйләндерегез, соңыннан карашыгызны борын төбенә юнәлтегез. Берничә секунд эчендә йокыгыз да качар, күзегез дә әйбәтләнер. Бу күнегүләрне көненә берничә тапкыр кабатларга кирәк. Йокысызлыктан интеккәндә таблеткалар эчәргә ашыкмагыз. Күзләрегезне йомыгыз да арыганчы күз алмаларыгызны төрле якка әйләндерегез. Арып йоклап китүегезне сизми дә калырсыз. Күз кабакларын тәрбияләү. Зур, мотор күзләр дә әгәр кабаклары җыерылып торса, кешене куарт итеп күрсәтәләр. Кайбер кызлар һәм ханымнар үтә дә матур булып күренү өчен күзләрен һәм күз кабакларын нык буйлар. Прожекторлар яктылыгында матур күренгән сәхнә гүзәлләре көн яктысына чыкса, бөтенләй дә гүзәл булып күренмиләр. Артык буяу сөртү ул күз тирәсендәге нәфис тирене тиз эштән чыгара. Шуны гына аңларлык акыл шәрифләре булырга тиеш инде ул ханымнарның. Күз кабаклары өчен массаж бик файдалы. Ул тире астындагы вак тамырларда кан әйләнешен көчәйтүгә булышлык итә һәм җыерчыкларны булдырмый. Бармак очларына гына зәйтүн мае сөртегез дә, фортепианода уйнаган кебек итеп җиңелчә генә массаж ясагыз. Күз кабакларына төнгелеккә зәйтүн мае сөртеп калдыру да бик файдалы. Иннек һәм һәр төрле алкоголле эссенциялар файдаланудан тыелырга кирәк. Чөнки күз кабакларының юка, нәфис тиресе кибә һәм яргалана. Күп ялаудан яисә төтенле бинада эшләүдән күз кабакларыгыз шешенсә, угыштан үткәрелгән шибәрәнге массасы белән компресс ясарга кирәк. 2 катлы марлега бу массаны буяп, ябык күзгә ябарга, 10-15 минуттан соң ромашка яисә укроп төнетмәсе сеңдерелгән мамык кисәге белән сөртеп алырга һәм зәйтүн мае белән йомшак кына массаж ясарга киңәш ителә. Бар дөньяда бу кара күзләр, көздә җәй булып тоела, кара күзләр. Акылдан яздыра мине, кара күзләр. Бәхетле мин
юлга тиле, кара күзләр, кара күзләр. Төшләремдә сезне күрәм, кара күзләр. Бер төреләм, бер шәүләм, кара күзләр. Бу дөньяның иң зур сыры шул кара күзләр, кара күзләр, бу кара күзләр, кара күзләр. Төшләремдә сезне күрәм, кара күзләр. Бер төреләм, бер шәүләм, кара күзләр. Бу дөньяның иң зур сыры шул кара күзләр, кара күзләр, бу кара күзләр. Хәтерләтә мөхәббәт барын, ислыялар, онытмайлар беренче ярын. Яратылмас башка беркем кара күзләрдәй, кара күзләрдә саклана иң зур серләрдә. Кара күзләр, төшләремдә сезне күрәм, кара күзләр. Бер төреләм, бер шәүләм, кара күзләр. Бу дөньяның иң зур сыры шул кара күзләр, кара күзләр, бу кара күзләр, кара күзләр. Төшләремдә сезне күрәм, кара күзләр. Бер төреләм, бер шәүләм, кара күзләр. Бу дөньяның иң зур сыры шул кара күзләр, кара күзләр, бу кара күзләр. Җавап көтәм кара күзләрдән. Ходай миңа бир сабырлык тагы күзләргә. Көтәм кышны, язын, җәен, көтәм күзләрем. Бер күрергә зарыгамын кара күзләрне. Кара күзләр, төшләремдә сезне күрәм, кара күзләр. Бер төреләм, бер шәүләм, кара күзләр. Бу дөньяның иң зур сыры шул кара күзләр, кара күзләр, бу кара күзләр, кара күзләр. Төшләремдә сезне күрәм, кара күзләр. Бер төреләм, бер шәүләм, кара күзләр. Бу дөньяның иң зур сыры шул кара күзләр, кара күзләр, бу кара күзләр, кара күзләр. Төшләремдә сезне күрәм, кара күзләр. Бер төреләм, бер шәүләм, кара күзләр. Бу дөньяның иң зур сыры шул кара күзләр, кара күзләр, бу кара күзләр. Күзләрем, яктылыкны, матурлыкны күреп сокландырган күзләрем, әйтеп бетергесез хәзинәм. Бары санымны бүтән итеп яраткан Аллаһы Тәгаләгә, мине дөньяга күзләрем күргән килеш тапкан әнкәемә мең рәхмәтлемен. Тәү тапкыр елак тавыш биреп, яктылыкны күреп күрергә, газиз әнкәемне танырга
күземне ачып караган. Тәү тапкыр өй алдындагы бәпкә үләне өстенә ятып, шиксез галәмгә, күккә бакканмын. Болытларның төрле сүрәтләргә әверелеп, берчә кар таулар булып, берчә хайваннар булып акканын күргәнмен. Барында күзләрем белән сокланып күзәткәнмен. Күзләрем. Миңа һәр нәрсәнең төсләрен айырырга, ак кәгазьгә төсле каләмнәр белән күчереп төшергә мөмкинлек биргән күзләрем, рәхмәт сезгә. Олы тойгыларым белән якын, кадерле кешемә беренче тапкыр оялып кына баккан күзләрем. Күпме кичерешләрне, шатлык куанычларны, алмашынган табигать мизгелләрен күреп сокланып, яшькә мөлдерәмә тулган күзләрем сез бит. Фани дөньяга тәү тапкыр тавыш биреп, яктылыкка баккан нарасыемның күзләрен күреп шатланган күзләрем. Ризыкларның төсләрен күреп, айырып күргән, тукландырган күзләрем. Балачагымдагы авыр, кара сугыш елларында тәкъдирләребезгә туры килеп, кичергән елларны күргән күзләрем. Ачлыктан шешенгән, тилмерүче күзләрне күргән күзләрем. Ниләр генә кичерергә, күрергә туры килмәде. Күп тапкырлар тулып тулышканда, әши тузлы яшегезне йота белдегез бит, күзләрем. Сугышта әткәйләребез күзләре ниләр генә күрмәде икән. Газиз әткәемнең каты яраланып, бер күзен югалтып кайтканын күзләрем сез күрдегез бит. Әнкәм сыкранып күзкәйләре белән аны тәү тапкыр күргәч, ниләр генә кичермәде соң. Үсә төшкәч, сукыр әткәемнең битендә көрән кара тимер ярчыкларын күреп, нәни генә бармакларыбыз белән санаганыбыз исемдә. Күзләрем, сез бит барына да шаһит. Газизләремә Газраил баккан күзләрне күреп сискәнгән күзләрем. Соңгы тапкыр ак, якты дөнья белән хушлашкан аларның күзләре. Бу соклангыч фани дөньябыздагы матурлыкка да, әшәклеккә дә шул бәһләп бетергесез хазинәбез күзләребез белән багабыз. Бу яшәлгән гомер бигрәкләр кыска тоелды. Карап, күреп, сокланылган матурлыкны сезгә җыйдым бит, күзләрем. Сезгә дә гомер күзләре үрелә бугай. Кайчандыр сезгә дә башка күзләр багып, мәңгелеккә йомдырачаклар. Кешенең шундый тәкъдире барлыгын беләм. Бар булмышым, гәүдәтән бар дөнья сыйган күзләрем. Сез дә кара җирнең кочагында маддәгә әйләнерсез. Җаным галәмнәргә очып китәр микән? Күзләрем, әле мәңгелеккә йомылмастан алда сезгә рәхмәтлемен. Дөньяның матурлыгын, яктылыгын күрсәткәнгә, гөл чәчәкләрнең төрле төсен айырырга, танырга өйрәткәнгә рәхмәтлемен. Күргән ямьсезлекләрдән тайпылып яшәгәнгә рәхмәтлемен. Намазлыгымны җәеп, намазлар укырга өйрәткән өчен рәхмәтлемен. Күзләрем, Пәйгамбәребезнең Мәдинәдәге мәчетен күреп сокланырга, Кәгъбәтулланы күреп, хайран калып намазлар укырга мөмкинлек биргән өчен рәхмәтлемен. Балаларымның, туганнарымның, дус-ишләремнең шатлыклы, ягымлы карашларын күреп яшәгән өчен дә сезгә рәхмәтлемен. Миңа йолдызлы төннәрне күрсәтеп гаҗәпләндергәнгә рәхмәт. Барына да шөкер кылам. Күзләрем белән тирә-якны, ак дөньяны күреп яшнәп яшәгәнгә, гомер йомгагымны сүтеп яшәгәнгә, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтемнән сәҗдә кылып, күзләр чишмәсеннән аккан яшьләремне яшерә алмыйм. Күзләрем, сез минем белән бергә булдыгыз. Ахират дөньясына бергә барачакбыз бит. Амин. Әлхәмдүлилләх. Җир йөзендә барча терекләр күзләре белән яратылган. Шөкер кыла белик шул хазинәбез
күзләребезгә. Рәхмәтләр әйтеп, кадерләрен белик. Шатланып, куанып кына яшәргә кирәк безгә шул күзләребез аркылы яктылыкны күргәнебезгә. Күзләремә кара. Күкне күрим дисәң, салкын җилләр йөрәгеңә тисә, күзләремә кара. Төпсез дәрьяларда йөзим дисәң, тирән упкыннарга төшеп йолдыз чүплим дисәң, шиксез җиһан нурларында коеным дисәң, күзләремә кара. Иңнәреңә канат үссен дисәң, зәңгәр күктә икәүләшеп очып дисәң, ак хыяллар дәрьясында йөзик дисәң, күзләремә кара. Сыры дөнья мәшәкатьләреннән өстен калыйм дисәң, вак җаннарның шырайларын күрмим дисәң, күзләремә кара. Әмма сак була күр. Күзләремнән күчкән ялкыннардан кабынып, янып бетеп, көлләр булмыйм дисәң, алсу сөю гөле булыйм дисәң, күзләремә кара. Küreklerde yanar yürekler var, yüreklerde yaktı muңlar var. Bir-birimizni яктылыкка күмеп, бергә үтәр моңлы юллар бар. Күзіме қара әлі, Күземә кара әле, сиңа булган сөюкта һаман да яна әлі. Син миңа кирәк әлі, мин сиңа кирәк әле. мин дә һаман син яраткан шул моңлы йөрәк әле. Җил давыллар яр бузган чакта, гомер дигән авыр юллардан. Минем белән булсаң югалмассың, Синең белән булсам югалмам. күземә кара әле, Күземә кара әле, сиңа булган сөюкта һаман да яна әле. Син миңа кирәк әле, мин сиңа кирәк әле. мин дә һаман син яраткан шул моңлы йөрәк әле. Бер-беребезгә без кирәкбез әле, бергә яшик әле шуңа без. Бергә булсак кына сынауларның, ниндиендә җиңеп чыгарбыз. Күземә кара әле, Күземә кара әле, сиңа булган сөюкта һаман да яна әле. Син миңа кирәк әле, мин сиңа кирәк әле. мин дә һаман син яраткан шул моңлы йөрәк әле. Без дә һаман сез яраткан шул моңлы йөрәк әле. Шул моңлы йөрәк әле, шул моңлы йөрәк әле. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез күзләреңә тутырып карар идем исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Толпар журналы, Юлдаш гәзитләреннән алынды. Әлфия Сиддыйкова
Диля Булгакова, Нурлан Ганиев, Ринат Харис, Лилия Сагидуллина һәм Лениза Вәлиева шигырьләре кулланылды. Инде музыкаль яктан Рәсүл Салихов башкаруындагы «Серле күзләр» исемле җыр, Радик Динәхмәтов башкаруындагы «Зәңгәр күзле кыз», Энҗе Вәдүтова башкаруындагы «Кара күз», Илшат Яппаров башкаруындагы «Эх, кара күзләр», Зөлфия һәм Җәвид Шакировлар башкаруындагы «Күземә кара әле» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.